Хәерле көн, дуслар! Әгәр дә сез бу студияне мине күрәсез икән, димәк, ТМТВ телеканалында Тәмле көрәш тапшыруы башланды дигән сүз. Инде без 10 сезон сезнең белән, сез дә безнең беләндер дип ышанасы килә. Традицияне бозмыйча бирегә кунагыбызны дәшәбез. Каршы алыгыз популяр җырчыбыз, автор башкаручы Татарстанның атказанган артисты Артур Минһаҗев. Артур, сәлам. Сәлам, сәлам, Артур, сине күрүемә чын күңелдән шатмын. Күптән бу студияда синең белән очрашкан юк икән. Слушай, действительно, күптән. Бик күп вакыт узган. Бик күп, бик күп. Күпме сулар аккан, күпме карлар яуган, күпме бураннар буранлаган диерсең. Э, яхшы, Артур, э, аш бүлмәсендә син үзең, мин үзем дигәндәй, синең көндәшең әнә тегендә э, телеэкранда ничек көрәшергә кирәклеген мин инде шартын аңлатып узыйм әле тапшыруыбызның башында ук. Хәзер монда ике төрле ризык пешерер өчен ну, продуктлар дибез инде без, э, компонентлар шул ризыкны пешерә торган пәйда булачак. Син иң беренче чиратта икесенең берсен сайлап аласың, үзең өчен билгелисең. Сайлап алгач, бездә шундый э, опция керде бу елдан дип әйтик. Син кемгә дә булса шалтыратып ярдәм сорый аласың. Хатының буламы ул синең, дустыңмы, белмим, хезмәттәшеңме, э, белмим, кемдер анда, белмим, анысы безгә караңгы. Так. Ә янсы син үзең билгелисең. Ул кешегә шалтыратып ярдәм сорый аласың. А, нәрсә пешерергә болардан дип. Ул инде нәрсәдер әйткәч, син бер фикергә киләсең дә пешерергә тотынасың. Ул ризыкны пешереп бетергәч, э, миңа телефонга җибәрәләр, нәрсә килеп чыгарга тиеш иде, чөнки мин үзем дә белмим нәрсә пешерергә кирәклеген сиңа. Мин дә синең кебек карап торачакмын аптырап. Аннан соң чагыштырып карыйбыз да фото белән синең килеп чыккан ризыгыңны. Әгәр дә фотодагы кебек булса, син пешергән ризык. Булса. Булса. Хет якын килсә инде әйтик. Якын килсә бер. Аңлашылды. Якынча 80% дип әйтәм мин. Шулай ошаса, охшаса дөресрәге. Тапшыруыбызның генераль партнеры булган Кукмара металл савыт-саба заводыннан әлеге өр-яңа менә өр-яңа менә бу Грация линияле э, Кукмара табасы синеке булачак. Алып кайтып хатыныңа тапшырачаксың. Яисә эшкә элеп куячаксың эштә стенага. Матур итеп. Әйе, әйе. Ну, миңа калса таба кухняда эшләргә тиеш. Юк икән, таба монда кала. Аңлашылдымы? Аңлашылды. Артур, шундый сорау, аш бүлмәсендә еш буласыңмы? Пешерүче ролендә. Юк, ашаучы ролендә гына. Күбрәк ашаучы ролендә. Күбрәк. Ну, ярар. Бүген пешерүче роленә керергә туры киләчәк. Киттек. Я, Артур, менә, менә ул ризыклар җыелмасы дип әйтик әле. Теге русча продуктовая корзина дип. Бик тә, бик тә дә монда. Менә Артур монысыннан бер төрле ризык. Мин аңладым инде да. Бер төрле ризык. Бу ягы миңа теге ошый, күбрәк, күбрәк ошый. Чөнки монда ит бар. Да. Мин дә күбрәк ит. Хотя творогны да мин яратам, конечно. Мин дә бүген иртән ашадым әле менә. Да? Эремчек аласың, әйме? Да, да. Сметан, сметан теге саласың да дыңгырдатып. Их, шалтыр, шалтыр. Бераз гына бал дисәң дә була. Көн бик каты шундый теге продуктивный була, творог ашасаң. Эремчек ашасаң. Әйе. Ну, синең көнең беркайчан да тавыктан башланмый инде иртән. Аңлавымча. Артур, әйдә болай. Әйдә, э, мин дә аңладым. Син чынлап та ашарга гына кергәнең күренеп тора. Шалтырат якын кешеңә. Кем бар синдә? Кем? Хатынга шалтыратасыңмы? Хатын хәзер трубканы алса, конечно. Әйдә болай, алса менә әйтеп якынрак сөйләшәме, громкийга Ә, громкий связь белән куямыз. Әйе, әйе, әйе. Исеме ничек хатынның? Луиза. Луиза, так. Карыйбыз, кем дип язылган анда? Хатын дип язылган микән? Луизочкам дигән микән? А? Ой, любимая Луиза дигән бит. Кара әле, син. Ой, Шулта сезнең көмеш туй булды түгелме соң инде, юкмы әле? Шалтыратам. Булдымы көмеш туй? Булды, булды, шалтыратам. Э, син нидән шалтырат? Э, WhatsApp'тан түгел. Гади нидән? Ну, WhatsApp мин күрсәтмим бит әле барыбер. А, ярар, ярар, әйдә. Ничек булдырасың? Иң мөһиме громкийга куй. Сразу громкий. Әйе, әйе, әйе. Якынрак тотма, бер Менә шулай. Бу теге аңа, конечно, шок була. Булсын. Анда бәлкем хыялы бардыр. Телеграмнарга керергә. Алса әле трубканы. Алса әле трубканы, анысы да бар. Хәзер вакыт утыра. Ау, а. Ага. Луиза, мы в прямом эфире. Безне хәр в данный момент төшерәләр, сразу же әйтеп куям. Янымда минем Булат тора. Исәнмесез, Луиза, хәерле көннәр. ТМ ТВда тәмле көрәш тапшыруында без. Исәнмесез, соседи. Ага, менә күршеләр дип күрдеңме? Күршеләр, да, да. Монда полный ход, менә э, безне төшерәләр хәзер. Э, монда шундый задача. Ике э, шундый... Әй, мин аңлатыйммы? Да, давай. Үз әйдәгез мин аңлатам, әйме тизрәк булыр. Артурга пешерергә ике төрле ризык пешерү мөмкинлеге бар, ләкин берсен генә сайларга кирәк. Менә аның беренчесегә хә ул ярдәм сорап шалтырата сездән. Аның беренчесе алмалар, әйме? Алмалар, эремчек, бу күрәгә бугай, әйме? Күрәгә. Күрәгә, йөзем җимеше һәм сметан, әшмәтән. Безнең бар плитә, бар духовка. Икесен дә кулланырга була. Творог, творог белән инде бу чыга да. Менә алма, кенемчә җимешләр һәм сөт каймак инде. Ә икенче ризыкны пешерер өчен монда бар тавыкның түшкәсе, грудинка була инде ул, гөмбә, шампиньон, помидор, суган, сыр һәм шулай ук әшмәтән, сметана. Мин как раз менә Кайсысын әзер менә кайсын пешереп була, нәрсә пешереп була болардан? Ну, мин беләм, что Артур больше как-то ничектер ярата все-таки мясное блюдо, сытное. Ярар, ярар. Ә нәрсә, ничек пешерергә аңа хәзер? Менә таба да бар безнең. Нәрсә әзерләргә аңа? Ярдәм итегез. Луиза, вакыт аз калып бара. Сез ярдәм итсәгез. Шампиньон, э, тавык, э, суган, помидор, сыр һәм э, каймак. Луиза. Нәрсә пешереп була менә шуның белән? Ничек эшләргә аңа хәзер? Ничек эшләргә, да. Мин аңа ярдәм итә алмыйм, сез генә ярдәм итә аласыз. Вакыт. Так, ну, да, ну, Артур, давай башта инде аны бит целиком пешереп булмый, давай Юк. аны Да, монда шундый бик матурлап грудинка ята, да, ул аны шул кадәр матур Тыңла, итеп. тыңла, тыңла, тыңла. Тыңлыйм, Әй, да. әй, әй, Луиза, ага. Ну, ты ее вначале поруби красиво иттереп на кусочки. Яхшы. Так. Дальше. Аннан соң Вот, а, ну, все это прожарь, все вместе. Суган И белән. шампиньончики, и Мгм. грибочки, и Так. лучок, все на маслице прожарь. Ага, так. Әйбәт, әйбәт. Миңа ошый. Дальше. Помидор белән сырны кайчан? Помидор, сыр бар әле. Так, а, а, когда это прожарит, так, вначале давай прожарь все-таки курицу, так как оно больше готовится по времени, Так. дольше. А, потом добавь туда, так как времени мало, тут же шампиньончики рядышком. Вот. Их чуть-чуть прожарь тоже чуть до золотистого цвета. Вот. А, лучок можешь сразу с шампиньончиками положить. Так. Так. И а, чуть попозже помидорчики. И, а сырны иң ахырдан өстенәме? Вот, да, сыр все-таки уже по, по готовности вот этого основного блюда а, через терочку, ага, через терочку и посыпь прям поверху. Син молодец. Вот, можешь, да, можешь закрыть крышечкой, чтобы оно расплавилось и было более уже цельное. Ой, рәхмәт, матур, рәхмәт, рәхмәт. Рәхмәт, Луиза, яме булды. Бик зур Без рәхмәт. саулашабыз сезнең. Карарсыз нәрсә килеп чыкканын. Әйе, рәхмәт, рәхмәт. Рәхмәт. Так. Ну, менә бит, менә бит. Ярдәм булды, ярдәм булды миңа калса. Мин алайса инде шундук табаны куям җылытырга. Кукмара табасы Артурга һәм гомумән Минһаҗевлар гаиләсенә ярдәмгә киләчәк, чөнки бүген бергәләшеп алар хатыны белән пешерәләр. Хатыны әйткәннәре уенда Артурның. Бөтен шул әйткәннәрне хәзер инде сиңа Артур эшләргә туры киләчәк. Ну, син булышырсың дип уйлыйм. Юк, ярдәм итәм. Монда ул бердән-бер беләсеңме? Менә бу каймакны әйтмәде. Минем уйлавымча, Аны соңыннан. Юк, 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 соңыннан түгел. Ә, бергә. Менә бу шампиньонны салгач, шампиньонны салгач инде. Итегә пешереп алырга була. Ул бераз барыбер ите пешеп чыгарга тиеш. Су урынына. Су урынына. Тәмле килеп чыгачак, чынлап та. Ну, киттек. Булды, киттек әйдә. Я, Артур, әйдә, пешерә башлыйк. Хатының нәрсә дип әйтте әле? Тавыктан башлабыз дидеме? Тавыктан башларга Мин диде. киңәш итәрем, әйдә, әйдә суганнан. Суганнан да башласак була. Суганнан башласак буладыр дип уйлыйм. Суганны тура да миңа бир. Май бир, әйме, май бир. Мин сиңа барыбер ярдәм итәм. Хатын әйтеп ташлады бит инде. Күршеләр дигәч. Күршеләр дигәч ярдәм итүче булмый инде. Ярдәм итмисең инде. Менә шулай дип әйтте. Әле әйтмәгән булса, бәлкем ярдәм дә итмәгән булыр иде дигән кебек. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ну, Артур, мин шулай әйтеп узыйм. Мин белмим төгәлеме. Бу чынлап та шундый ризык булырга тиешме? Юк, мин асын төгәл әйтә алмыйм. Менә Минем үземә дә күрсәтмәделәр. Минем үземә дә ул сюрприз булачак. Главное, ярар, от души. Ярар, иң мөһиме тамак тук булсын. Юк, ә син менә көн буе эштә бит инде. Шулай бит? Да, да. Син көндезге ашны кая ашыйсың? Эштә ашыйсыңмы? Миңа Яисә өйгә кайтып киләсең. Так, дуслар. Миңа хатыным матур гына итеп тәмләп э, контейнерларга контейнерларга салып, аларны җибәрә. Мин аны обед вакытында җылытып ашыйсың. Җылытып, тагы бер кабат искә алып хатынымны. Хатынга рәхмәт әйтеп. Сез ничә ел, ничә ел бергә инде сез? Матур уйлар белән тәмләп ашыйм. Ничә ел бергә өйләнгәнгә ничә ел булды инде? Безнең көмеш туй булдымы 25? Безнең малайга менә малайга 22 24. А, димәк, тиздән көмеш туй. Көмеш туй Алла биргән булса да. Афәрин. Йо, афәрин дип әйтәсе генә кала. Үзем үзем. Йо, булды, булды. Нормаль, йо. Йо, мин күп мин яратам менә күбрәк теге суган булган. Конечно, мин тагын берне салып куяйм әле. Ну, монда юк. Җитә, җитә, җитә. Ярар, Артур, син моны әкрен генә хәзер турый тор. Син күр, син күреп торасың инде дә, мин теге повар түгел точно. Юк, ну, яхшы турадың әле син, кемдер әле хәтта суганга да аптырап карый бит. Э, ничек турарга икән моны, кай җирен. Бер дә аптырап калмадым. Нормаль. Ярар, э, без инде безнең тапшыруыбызның генераль партнеры турында да сүзләребезне әйтеп узыйк әле. Нәкъ менә аларның табасында безнең суган кыза башлады. Э, эш китте хутка. Э, димәк, Тәмле көрәш тапшыруының генераль партнеры Кукмара металл савыт-саба заводы. Кукмара сәүдә маркасы ул инде вакыт белән сыналган савыт-саба үзебездә Рәсәйдә Кукмарада, Татарстанда дип әйтик әле, җитештерелә. Әлеге шәп заманча савыт-сабаларны сез интернет кибет аша да ала аласыз, э, заказ бирәсез. Хәзер инде интернет бөтен өйдә дә бар. Бар. Нигезгә китереп бирәчәкләр. Э, шулай ук, шулай ук аларның фирменный кибетләре э, бар Кукмарада, бар Казанда 4 адрес буенча, Павлюхин урамы 114 адресы буенча урнашкан. Иң беренче кибетләре шунда ачылды. Аннан соң Рихард Зорга 11Б адресы буенча урнашкан Горки парк сәүдә үзәгенең беренче катында, шулай ук Мусина урамы 23 Б, квартал яклары һәм инде Соцгород авиатөзелеш районы дибез, анда Ленинградский урамы 27 адресы буенча урнашкан Бәхетле кибетенең менә беренче катында менә бу табалар, кәстрүлләр, казаннар э, кирәк икән. Э, менә мондый электр плитәсе өчен, газ плитәсе өчен, әле индукция өчен дә, әле бар шундый табалары хәтта, әйме? Бер таба, мәсәлән, три в одном. Куясың. Да ты что? Индукция, газ. Ну, безнең өйләрдә газ инде. Ие. Э, кем белә, бәлкем Артур үзенә индукция дә куйгандыр. Юк, юк, газ. газ. Миңа калса, газ иң әйбәте. Менә э, шундый табалар да бар. Табалары, кәстрүлләр дип әйтик. Э, аларның бар менә шундый төрле линияләре, Грация, София, анда гранит, гранит ультра дигәннәре әллә ниләр, әллә ниләр, менә мондый покрытиелар, беләсеңме, башка табалар белән чагыштырганда күпкә озаграк хезмәт итә. Шуңа күрә актив ял эчендә, пассив ял эчендә, өй эчендә, урам эчендә кирәк булса, кастрюльләр, табалар, казаннар, рәхмәт итегез Кукмара кибетләренә. Һәм иң мөһиме, карагыз әле, сатып алганда, бәлкем сез бөтенләй башка шәһәрдәдер, ул бит бөтен Россия буйлап сатыла инде. Әйе. Менә мондый Кукмара дигән маркасына карагыз, әме, бу фирменный логотип. Маркасы да бит әле шундый. Кукмара табаларында гына. Так. Киттек, мин кыздыра башладым. Артур. Әйе, Булат. Аңладык инде эштә син хатын пешергән ризыкларны ашыйм дидең. Аңладык теге 25 елда. Инде малай да үсеп бетте дисең. Малай да, кыз да, кыз да, кыз да үсеп бетте. Әле өйләнмәделәрме әле? Юк әле. Әле улың кайда укыды? Юк, өйләнмәделәр димәктән, малай белән никах булды анда. Данил менә бик матур кыз белән, ие. Сөяген кертмәде, җәме? Сөяген кертмим бит. Юк, юк, менә сөяк кирәкми безгә, әйе. Никах уздырып җибәрдек бик матурлап. Чынлап, әле менә моны мин белмәгән идем. Әйе. Атнакай кызы. Синең хатын да шул яклардан бит. Минем минем хатыным да Актүбәдән. Менә шул як бит ул ул шак шаккаткыч әйбер дип әйтәсе килә. Кара әле, кара әле. Бер уйламаганда менә шулай иттереп Азнакайдан минем улым шулай Үзенә хатын сайлады Үзенә хатын сайлап алды, иә. Бу, димәк, сезнең үрнәгегез яхшы булган. Кайткандыр да әти. Тор әле менә. Әнине шул якларда кайттым, мин дә Азнакай кызын сайладым әле дип. Теге мин э, искә төшә һәрвакыт э, барабыз Луизаны э, Актүбәгә сорарга. сорарга барабыз бит инде әни әти белән инде. Әйе. Барабыз бу кыш көне вакыты. Барабыз, яңа елга, яңа елга барып кына җитә алмыйбыз бит. Әлмәтләргә килеп җиткәндә әти әйтә минем, улым, Әлмәтләргә килеп җиттәрәк, барабыз да барабыз Әлмәтләргә килеп җитәрәк, әти әйтә, улым, аны әзрәк якынрак, безнең тирәдәрәк Сайлаулар тап булмыйдыр инде соң. Шуңа күрә менә һәрвакыт һәр әбиләргә кайтканда ул искә төшә минем ул вакыт. Әйе. Теге күңелгә барыбер рәхәт. Шулай көлә-көлә матур итеп искә алып кайтып барабыз Актүбәгә. Ә сез кыз сорарга бардыгызмы соң шулай? Әйдә, озат монда ансын. Әйдә. А? Сез баргансыздыр бит кыз сорарга? Әйе, әйе, әйе. Син улың әйттеңме соң? Улым! Әйт. Юк, алай дип әйтмәдем. Молодец, мин әйтәм, улым. Ат ичмасам. Бер якка хәр кайтып йөрербез. Әйе. Анысы да бит әле күңелле. Шулай булып чыга бит инде. Әйе. Шулай булып чыга, әйе. Теге бергәләшеп кайтасыз да. Башта сез төшеп каласыз, әти, сез монда каласыз, без киттек. Дальше Актүбә якынрак. Аннары мин үзем бит бик кунакка йөрергә яратам, Булат. Аны беләсең. Тәмле ризыклар ашарга. Пешерсәләр, ул якларда бит инде бәрәңге тәкәсе, а? Ул Актүбә. Азнакай якларында. Каян беләм, мин дә хатын шуннан бит. Кайдан, кайдан, Азнакайдан. Ә Азнакайдан? Ну, ул туган шунда Азнакайда, үскән Мөслимдә. Шул як бит инде алар, бөтенесе менә. Күрше авыллар аның, әти-әниләрнең авыллары күрше авыллар. Әле менә быел җәй көне җиләкләр җыеп йөрдек. Рәхәтләнеп вареньелар менә кышка. Шул якка кайтып. Шул якка кайтып, Анда әйе. күп, күп, күп анда. Бик каты күп. Җиләк булды, Аллага шөкер. Быелны да, быелны. Әби белән бабай белән җырлый-җырлый чирәмнәргә ята-ята җиләкләрне җыеп, ай, шул кадәр җылы матур көннәр, җәй матур булды бит инде, җылы. Ага. Шуңа күрә Азнакайга, Актүбәгә рәхәтләнеп Ул якларга форсаттан файдаланып. Сәлам. Сәлам. Сәлам, без кияүләрдән. Без кияүләрдән. Кияүләрдән. Ул якка кайткан шәй бир миңа. Да. О, кияү кайткан. Так. Так, Артур, тавык суганны без кыздыра башладык. Ну нормально бит, нормально кисеп куйдым. Кара әле. Әле әйдәгез. Теге виды да уже уже виды бар. Бар, бар. Тоз. Тоз, борыч бир әле. Мин ярат, син яратасыңмы тозлы борыч? Ой, мин борычны вообще бик каты яратам. Менә теге барыбер теге ос, острый булсын. Алайса борычны бүген күбрәк сал. Күбрәк сал. Мин үзем дә яратам, яратам менә шулай. Борыч бит ул бөтен микробларны үтерә. Ишеттегезме? Әйе. Шуңа күрә иртән уянгач, сразу борыч. Бер, бер кашык борыч кабыгыз һәм су эчеп куегыз ди. Нормаль булды, җитәдер инде миңа. Булды, булды, булды. Шулай артыгын кыланмыйк. Артур ярда дип. Әле минем дә ашыйсы бар бит моны. Ашар, ашарлык булса инде. Мин дә обедны монда гына ашыйм бүген. Ярар. Инде э, Азнакай, Актүбә якларыннан гаиләдән күчәбез хәсилем эшеңә. Соңгы вакытта син ниләр белән мәшгуль? Э, соңгы син безгә өченче тапкыр киләсең. Өченче тапкыр. Син килгәндә син инде Сәйдәш мәдәни үзәгендә эшлидер инде. Ул вакыт. Эшлидер идем. Эшлидер идем, эшлидер идем. Эшли башлаган идем генә. Эшли башлаган идең генә. Әйе. Күпме еллар узды хәзер? Йә, ничек эшең? Кемнәр белми? Артур э, Сәйдәш мәдәни үзәгенең директоры хәзерге көндә. Инде ничә ничә ел булды инде? Инде 4 5 була инде. 5 була. 5 ел була. Аллага шөкер, матур вакытында шундый матур ремонтлар ясадылар анда. Ул заллар, ул фойе. Бөтенләй танымаслык булып үзгәрде. Ремонт белән бирделәр. Ремонтны Аллага шөкер матурлап эшләп бетереп, эшләп шуннан эшләп җибәрдек. Бүгенге көндә инде безнең моны рәхәтләнеп, горурланып, мактанып әйтәсем килә. 1800 бала йөри безгә. Безнең 60-ка якын направление булат. Э, бу инде э, муниципаль учреждениеләрдә менә иң шундый күп э, кружоклар, шулай ук балалар бездә менә именно Сәйдәш мәдәният үзәгендә. Аны урнашканда җайлы бит ул. Әйе, әле аңа карамастан безнең бит әле пенсионерлар да бар. Әбиләр, бабалар киләләр безгә. Алар рәхәтләнеп менә үз Алар җырлыйлар аларында, коллективлары, хорлары бар. Үзешчәннәр бар, бик каты күп э, җырчылар, шулай ук ансамбльләр. Артур эшли, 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 эшли сөйлибез, яме. Ә, шулай мин бит теге сиңа карап торам, шулай матур иттереп син. Юк, юк, мин аларны матурладым менә сиңа. Хатын шулай матурларга кушты бит. Алар бүгенге көндә миңа теге сразу э, цифр буенча инде сразу әйтәм. Матур шулай да матур. Әйдә шулай гына. Шулай гына калдырабыз. Әйдә шулай гына калдырабыз. Бик матур. 500-гә якын шушы әбиләр йөри безгә. Алар стретчинг, алар гимнастик ясыйлар, алар вокалга йөриләр, алар бииләр. Тукта, алар встречниклар да үтәсе, спортзал. Конечно, конечно, конечно. Тукта, сездә спортзал түгел бит? Бездә спортзал түгел, безнең танцевальный зал бар, бик каты зур. Э, элек ул спортзал иде. Ул элек спортзал иде, бер бер э, залны без ясадык полностью танцевальный итеп. Монда инде спортивный бальный танцы бара безнең. Һәм менә шушы өлкән кешеләргә безнең направлениеләр бар. 12 направление, анысы да булса менә әйтеп киттем инде мин. Алар алар менә шул залда рәхәтләнеп э, шөгыльләнәләр инде. Шөгыльләнәләр. Үзләренең өйдә ялгыз гына ятмыйлар. Шунысы яхшы, менә һәрвакыт алардан ишетәсен. Шул кадәр җылы монда, шул кадәр якты, матур. Без үзебезне менә шу формда тотабыз дип, менә шул әйберләрне ишетү ул үзе бер бәйрәм була. Ишеттегезме, кемнәр Казанда шул тирәдә яшиләр? Килегез безгә. Яшәмәсәләр дә, әйе. Дөрестән дә безгә килегез, була. Бездә бик матур, бездә бик каты. Артур, юк, юк, кисәбез, кисәбез. Тагын әйдә, күбрәк булсын. Бер, э, дөресрәге гөмбә ул. Эри дә бетә ул. Әйе. Әле шулай ук соңгы вакытта, соңгы елларда безнең ТНТВ телеканалы Сәйдәш мәдәни үзәге белән бик нык тыгыз элемтәдә. Бик күп концертлар э, оештыра башладык, шулай бит анда хәзер куябыз. Моннан тыш инде безнең э, бөтен дөньяны шаулаткан, хәзер зур игътибар белән тамашачылар тарафыннан күзәтелеп барыла торган Яңа йолдыз проекты да нәкъ менә шул Сәйдәш мәдәни үзәгендә төшерелә. Э, бөтен этаплары, хәтта гала-концертлары бөтенесе дә шунда. Менә аның анда анда бит төшерергә безгә Артурга э, бездән Артурга зур рәхмәт. Анда төшерергә яхшы, ни өчен? Анда безнең уңайлы, анда э, өч зал бар. Берсе камерный зал, икенчесе концертный зал, многофункциональный заллар. Шуңа күрә чынлап та шәп анда сездә. Шәп бит. Шәп, шәп. Сездә шәп һәм Яңа йолдыз инде проектына килеп җиткәч, сорыйсым түгел, әйтергә кирәк. Бу елгы гөрләп шаулап узган Яңа йолдыз 3 проектында Артур шулай катнашты. Кем буларак дисезме? Карап барганнар беләләр инде, әлбәттә, бу остаз. Без наставник дибез инде, остаз дибез аны. Менә сиңа калса, дөресрәге миңа калса, синең өчен бу яңа роль булды. Шулай бит? Минем өчен яңа роль булды бу. Өчен яңа роль, син бит әле мондый барыбер теге музыкаль школларда да укытсам, техникумларда да вокал буенча дип әйтик, анда әмма үземнең направление буенча. Бу минем өчен ничектер теге тагы бер кабат әйләнеп кайту уку вакытларына, студент чакта, студент чакта. Үзем дә дулкынландым, дөресен әйткәндә. Әйе, әйе, чөнки, чөнки алар бит инде һәрберсе теге авызыңа карап тора, нәрсә әйтер икән инде. Нинди киңәш бирер? Нинди киңәш бирер? Э, беләмме мин бу әйберне, белмимме мин бу әйберне? Башкарып чыгармы? Баш булып чыгар микән? Әйе. Икәү генә калды бит инде. Әйдә, торып атмасын да. Тәмлерәк булыр, әйдә. Әйе. Ну, ничек булды соң, Артур? Ничек булды үзеңә? Менә. Менә минем Үзеңне ничек бәялисең гомумән? Үзеңә бераз теге бу тап ниләр узгач инде безнең Яңа йолдыз проекты бит инде узды. Җиңүчесе, финалистлары билгеле булды. Һәм ул җиңүче безнең хәтта узган атнада булган Татар җыры фестивалендә инде чыгыш ясады. Менә Казан Экспода. Әйе, үзең ничек бәялисең? Нинди бәя бирәсең үзеңә? Икенче чакырсалар, Нәрсә үз белер идем ничегрәк. Эшләргә кирәклеге. Ну, аңа да карамастан менә шушы конкурсантлар, менә шушы егетләр, кызлар, алар әйт, бармы өметле киләчәк? Әйләндереп кайтарды мине үземә яшьлек чагыма. Өмет бар, Булат. Бар өмет бар. Бик матур, моңлы тавышлар. Дөрестән дә алар белән ниндидер яхшы җырлар сайлап, яхшы аранжировкалар эшләп, настоящий теге артист җырчы ясап була алардан. Бөтенесеннән түгел, әмма ләкин менә сайлап алып була. Әйе. Калганы аларның үзләренең кулындадыр инде, минем уйлавымча. Ну, шулай инде, бит инде бу Яңа йолдыз проекты старт кына бирә, аннан соң синең шулай инде, шулай. Эшләмәвең, минем уйлавымча, бары үзеңнән генә тора. Күбесе үзеннән тора инде, әйе. Барыбер син аның белән яшәргә Нәрсәсе авыр булды менә? Нәрсәсе авыр булдымы? Авыр моментлары менә. Ну, кай җирендә син менә авыр, авыр булды, беләсеңме нәрсәдә? Авыр булды. Мин аның һәрберсенә менә теге һәрберсен ишеттем, күрә белдем һәм үземне куйдым алар урынына. Ул бит инде беренчедән аларның дулкынлары бар, дулкынланалар. Әйе. Мин дә шулай ук. Аннары, мен әйтәм, Һәрберсе индивидуаль. Индивидуаль. Аларның ничектер теге вокал буенча да моңа мин әйтәм, бу җыр килешер микән, бу җыр килешмәс микән. Башта барысын да тыңлап чыктым әйбәтләп. Репертуар сайлау авыррак булды, димәк, җыр туры китерү. Шулай. Иң иң авыры. Авыры Чөнки шул чынлап та аны башкаруыңнан, синең сәхнәдә ничек җырлавыңнан жюрига ошыйсыңмы, син ошамыйсыңмы һәм синең киләсе турга узуың да шуңа бәйле бит инде, шулай бит? Шулай, шулай, шулай. Ә булдымы менә башка синең бит инде син бер үзең генә остаз түгел, менә кара, салабыз, я менә салап Да. Бу безгә пешерергә кирәк булачак. Салып бетерәбез аны. Ай, бик тәмле булырга ошап тора бу. Чынлап та тәмле булачак моңа. Әйтте диярсең. Җиңәсеңме? Ансы мин сиңа төгәл әйтә алмыйм, әмма теге син син Куда болай. Син үзеңнең Сиңа әзрәк кыздырырга кирәк инде. Юк, юк, кирәк, кирәк. Юкмы? Яхшы, артык кызган. Да. Бик файдалы түгел инде безнең яшьтә Артур. Артык кызган белән мавыкмаска кирәк диләр безнең яшьтә. Так. Син үзеңнең дигән ниләреңә укучыларга кем Карагыз әле, балалар. Җиңәсезме дип вәгъдә бирә алмыйм, но но чыгышыгыз матур булачак. Әйе, ахырдан. Мин һәрвакытта әйтәм, главное участие дип. Әйе, әйе. Шуңа күрә шуңа күрә җиңәсезме дип исә вәгъдә бирә алмыйм. Карап, ул бераз сусыл булды. Безгә тавык да гөмбәсе бераз пешеп чыгарга тиеш. Шуңа күрә без аны хәзер томалыйбыз да. Томалыйбыз да. Кайда син? Әйтеп. А, әле хәтта помидор да. Соңрак әзер. Бераз помидор соңрак. Да, да, соңрак салырбыз. Бераз миңа калса помидор бераз көтеп. Мин мин әле кисеп тә куйсам була уже. Кисеп куйсам була шунда ук. Анда менә монда салсам була кисеп. Без бер генә сорау бирәсе килгән менә син помидорларны кискәндә. Синең бар бит инде башка көндәшләрең дә анда. Башка ниләр дип әйтик, группалар шулай бит? Әйе. Башка остазлар. Булмады менә сәхнәдә чыгыш ясаганда бераз Эх, менә бу укучы миңа эләккән булса, яхшы уйлап куймадыңмы? Юк, алай булмады. Алай булмады. Үзеңнекеләрдән канәгать Менә, менә, әйттеләр миңа, менә шушы, шушы егетләр, кызлар синеке була дип. Мин әйтәм, менә алар минеке генә. Тегендә уже миңа ничектер. Әйе. Мин чын профессионал шундый булырга тиеш. Ответственность полностью, да, җаваплылык үзендә, шуңа күрә Менә шулайрак. Шулайрак. Я, безнең инде эшләр бетте диярлек, чөнки монда нәрсә эшлисе калды. Помидорларны монда салабыз да без. Өстенә пешеп чыгар алдыннан гына сырны уып салабыз. Помидорны полностью салып бетерәсезме? Бетте. Сал әйдә, булса. Мин помидор яратам. Я, дуслар, ә бездә хәзерге вакытта реклама. Дуслар, ТМТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыру дәвам итә. Бездә кунакта бүген Артур Минһаҗев. Так. Помидор салырга вакыт җитте, була. Помидор сала реклама вакытында әле без уйладык, уйладык та киңәшләштек тә шундый фикергә килдек. Әйдә, помидорны өстенә генә салыйк, менә шул. Менә шул. Ага, менә шул гына торсын. Без аны болгатпап тормыйбыз, яме әлегә. Так. Киңәш итәм. Киңәш итәм, болгатмаска, менә шулай. Парланып пешсен шунда. Акрын гына, талгын гына утта дип әйтик инде без. Я, безнең эш калмады диярлек. Монда. Сыр өчен хәтта менә шундый сырның кисәге бик зур түгел. Шуңа күрә мин сиңа шундый бер киңәш тактым бирәм. Угырсың аннан соң, яме. Артур, узган атнада шаулап гөрләп ел вакыйгасы. Да. Гомумән татар эстрадасына ел ахырында нәтиҗә куя торган, нәтиҗә чыгара торган татар җыры фестивале гөрләп узды һәм син дә анда катнаштың. Да. Шулай бит, син әле Мәскәүгә дә барган идең. Бик матур итеп. Ноябрь аенда. Бик матур итеп шулай бит. уздырдык без аны шулай ук. Нинди җыр җырладың? Әйдә әле. Сайлап алдылар Өзелеп сөймә мине дигән җырымны. Бу җырның язылу тарихын әйт әле. Бу инде күптән язылган җыр иде. Әле без Казан егетләре булган вакытта студияда язылды бу җыр. Ну, авторы син. Автор мин, әйе. Көй авторы син. Әйе, Гөлсарба сүзләрен язды. О. Син ул вакытларда җырлар язадыр инде. Ул вакытта инде. Димәк, хәзерге вакытта син репертуарда, юк, син репертуарда түгел. Син иҗат иткән ничә җыр гомумән бар сездә? Якынча. Плюс минус дип. Алар күп инде, теге, но 100 именно теге башкара торган җырлар. 50-гә якын. 50-гә якын. Ә болай иҗат ителгәне аннан да күбрәк. Күбрәк, күбрәк, да. Ул ул бит аны язасың да ничектер кала тегендә, аннары тагын аласың аны, карыйсың. Юк, не то әле бу дип тагын эзләнәсен. Ярар, ярар. Репертуар шулай бит инде. Шулай, Үзең шулай. үзең беләсең, үзең җырлаган кеше син, син беләсең ничек Бик- бик авыр. репертуарны бик тамашачыга, халыкка ошар микән бу җыр, барыр микән бу җыр дип. Шул чакта алып куясың да берәр берәр композитордан җырны. Һәм ул ята бер ел, ике ел, өч ел. Ә аны язырга кирәк булган. Әйе, аннан соң чыгарасың, вау җыр килә. Да, да, да. Эх, нишләп мин ул вакытта чыгармаган уйлап та куярга. Ярар, Өзлеп сөймә мине, димәк, һәм син хәзер вакытта ул җырны син башкарасың бит. Үзем башкарам. Син башкарасың. Без аны биючеләр белән матур иттереп теге монда инде гитара белән бит инде өзлеп сөймә мине. Болар инде дворик, дворикны ясап куеп, урындыклар алып чыгып, шулай матурлап кызлар егетләр белән без җырлыйбыз. Бу җырны. Имеш, ишек алына дигән иде. Менә татар җырында бик матур итеп узып китте. Тамаша халыкка бик ошады дип ышанып калам. Шуңа күрә бик энергичный иттереп кул чаптылар. Һәм без биедек, җырладык, бик Ә Мәскәүдә ничек кабул иткәннәр? Мәскәүдә, Мәскәү халкы менә. Аерыламы Мәскәү белән Казан халкы? Әйт әле. Мәскәү халкы үзенчәлекле. Үзенчәлекле. Безнекеләр бар җылы итеп ничектер теге үзебезчә матур итеп кабул итәләр. Мәскәүләр башкачарак. Үзгә. Үзгә. Ну, мәскәүләр тоже молодцы. А, син сиздеңме анда оялып тартынып тормыйлар, анда басып бии башлыйлар. Анда анда бер-ике бер-ике җырдан башланудан бии башлыйлар. Әйе, әйе. Анда рәхәт менә ничектер. Үзләрен бик рәхәт, бик иркен тоталар. Молодцы, молодцы. Бу Мәскәү тамашачысы. Мин Казаннарга да шулай әйтәсем килә, биисегез килсә, концертка Оялып утырмагыз. Утырмагыз, әйе, чынлап та. Сез концерт шуңа концерт бит. Конечно, концертка килдегез. Классик концерт карап тормыйбыз бит. Опера театрда. Әйе, эстрада концерты менә. Операда биеп, торып басып бии башласам. Менә ансы сәеррәк булыр иде. Сәеррәк булыр иде, да. Дәүләт. Я. Синең гомумән бу инде беренче генә алтын барсың түгел. Түгел. Син инде Казан җегетләре белән дә әле мин хәтерлим. Миләүшә. Алган идегез алтын барсларны. Аннан соң Артур, Марат дуэты белән. Бер күрүдә белән, шулай минем җыр белән. Аннары инде менә хәзер инде өзлеп сөймә мине. Әйе. Кара әле. Күрше. Миңа шундый идея килде бит әле бүген. Так, мин сиңа ярдәм итәм монда. Понимаете ли? Понимаешь. Күрше хакы, Алла хакы. Берәр җыр. Менә сорап куйсам, менә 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 мин шуның турында как раз уйлап торадыр инде болар. Кара әле. Да. Үземә дип сорамыйм, хатыныма дип сорыйм бит. Юк, менә сиңа бик әйбәт булыр дип ышанып калам. Миңа да ярый. Син бик матур үзең башкарасың, син үзенчәлекле, үзенчә шундый теге харизм белән, тембрың белән тамашачыга җырны бик матурлап җырлыйсың. Шуңа күрә Юк, мин чынлап әйтәм. Юк, мин дә чынлап әйтәм, Михаил. Мин монда бернинди теге Мин күптән хыялланам, берәр җыр башкарга. Үзеңнең җырың, үзеңә җырлый торган җырың бармы дип әйтәм. Мин гитарага гына әйтәм җырлыйм теге. Әйе. Ну, теге шаянрак җырлар гына, төрле җырлар. Ә болай серьезный җыр җырлаган юк. Кара, без аны сөйләшеп бетербез әле син белән. Минем бер идея бар. Сөйләштек. Сөйләштек. Монда. Сер булып калсын. Сер булып калсын. Инде дуэтлар дигәч, бер дуэт турында да сорыйсым килә. Күптән түгел генә бик күп җырлар җырлый башлады ул дуэт. Клиплар хәтта төшерә башлады бит. ТНТ телеканалында күрәбез дә без. Шулай. Әйе, Артур Гүзәлия дуэты. Ничек килеп чыкты? Гомумән, идея кемнеке бу? Кайдан бу идея, бу идея, беләсезме, бик ничектер җиңел генә туды. Машинада барам, көннәрдән бер көн. Так. Машинада барам, бөкедә утырам. Карыйм, интернет челтәрләреннән карап барам, Гүзәлия җырлый. Җырлый теге сентябрь дигән җырын. Бик яратам мин ул җырны. Бөке озак инде мин әйтәм, кайчан бетә инде бу? Ә мин рәхәтләнеп шушы җырны тыңлап утырам. Келт кенә әйтеп башыма шундый менә теге уй килеп төште. Кара мин әйтәм, Гүзәлия белән дуэт башкарсак ничегрәк булыр икән? Дидем дә Онтылды. Онтылды, килдем Сәйдәшкә. Анда бер 2-3 көн узгандыр. Гүзәлия килде. Кунакка миңа. Так. Шулай итеп күрештек, чәйләр эчерттем инде, матурлап сөйләшеп, аралашып утырабыз. Мин әйтәм, шулай, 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 Гүзәлә, мин әйтәм. Әйдә, берәр нәрсә, бер нинди җырны, ие, башкарып карыйк. Ярар, диде дә бу. Бер атна да узмады, Булат, ышанасыңмы? Бәхет тамчылары дигән җырны яздырдык без. Яздырдык та, чыгардык, менә шулай иттереп ничектер тамашачы халык аны бик матурлап кабул кабул иттеләр. Һәм шуннан соң ничә дуэтыгыз бар? Җиде җырыбыз бар. О! Җиде җырыбыз. Бик тиз арада без аларны яздырдык. Әле алга таба да бик яхшы матур җырлар. Алла биргән булса, менә шуларны. Инде әле алай гына түгел, ә бергә концертларын да хәтта куеп өлгерделәр. Менә, хәтта шулай. Шулай. Молодцы. Ярар, дәвамлы булсын. Рәхмәт. Дәвамлы булсын, уңышлы булсын, яме, киләчәктә безгә бездә әйтик, тамашачы өчен никадәр күбрәк сайлау мөмкинлеге була, никадәр күбрәк төрле жанрдагы җырлар була. Тамашачы миңа калса, моннан ота гына. Шуңа күрә экспериментлардан курыкмагыз, дуэтлар башкарырга, җырлар башкарырга әйтәм бит, яңа җырлар яздырырга. Миңа калса, безнең әле татар эстрадасында әле ачылмаган мөмкинлекләр бик шактый күп. Күп. Шуңа күрә менә яшь башкаручыларга да әйтәм инде мин аны, курыкмагыз, эшләгез, җырлагыз, экспериментлар ясагыз менә. Менә мондый метрларга да килергә курыкмагыз, җырлар сорагыз, ятмагыз. Ой, мин сора Сорасам, миңа җыр бирмәс инде дип. Килегез. Бер кашан алай уйларга кирәк түгел. Минем минемчә, оялып куркып ятасы юк, килегез. Ятып калганчы атып кал. Шундый тәмле булачак, без бу эшне эшләгәндә, сез карагыз әле бергәләшеп, Җиләк Кычытканова киңәшләре. Сәлам, сәлам, җанкайларым, дускайларым! Яңа ел якынлаша түгелме соң? Сез ничектер, бәбкәйләрем, ә мин яңа елга духовкада пешкән каз яратам. Бүген Җиләк апагыз сезгә үзенең каз пешерү рецептын өйрәтәчәк. Язып алыгыз, яме? Аласыз өч чәй кашыгы тоз. Бер чәй калагы кызыл татлы паприка, бер чәй калагы кипкән базилик, шуның кадәрле үк кипкән уылган сарымсак, ярты чәй калагы кара борыч, бераз үзегез яраткан тәмләткечләр һәм 2 аш кашыгы сыек май. Шуларны бер кечкенәрәк савытта болгатасыз да, каз түшкәсен шул масса белән эчтән дә, тыштан да сылап чыгасыз. Аннары казны целлофан пакетка салып бәйлисез дә, маринадлансын өчен бер тәүлеккә суыткычка салып куясыз. Ә 24 сәгатьтән казны пакеттан чыгарабыз да, эченә апельсин, алмалар тутырып, тышын бал белән сылыйбыз. Алмалар коелмасын өчен казны зубочисткалар белән ябабыз, тегәбез дә һәм өч кат фольга белән төрәбез һәм духовкада 2 сәгать ярым, 3 сәгать пешерәбез. Шуннан соң казны алабыз да фольганы ачып, артык майларын стаканга агызып, тагын 20 минутка казны духовкада пешереп алабыз. Монысы инде тышы бераз кызарып, кетердәп торсын өчен. Искиткеч тәмле, йомшак каз ашап кунакларыгыз телсез калачак, менә күрерсез. Ярар, дускайларым, бәбкәйләрем, бүгенгә шулар, Җиләк апагыз сезгә исәнлек, саулык теләп, алдагы очрашуларга хәтле саубуллаша. Җиләк апага зур рәхмәтләребезне ирештерәбез дә, дәвам итәбез тапшыруыбызны. Безнең Артур өчен бер уен да бар. Нинди уен ул? Без аны гел уйнатабыз инде. Башта күрсәтик нәрсә килеп чыкканын. Карагыз әле, нинди матурлык. Нинди матурлык килеп чыкты монда, а? Артур. Ну бу А? бу просто восхитительно бу. Кайтып Луизаңны сыйласаң шундый ризык белән, а? Ай, ярар, э, Артур. Мин сиңа хәзер әйтәм, э, төрле илләрнең дип әйтик, төрле милләтләрнең бәлкем э, ризык исемнәрен син белергә тиешсең. Ниндирәк ризык якынча, якынча. Һәм кайсы илнеке ул? Ул булырга мөмкин күрше республикада, ул булырга мөмкин Америка. Көньяк Америкасы да, Төньяк Америкасы да. Австралия, Африкада булырга мөмкин. Австралиядә булган бар, конечно. Ничек Австралиядә? Ризык, ризык ягыннан. Без булдык Аделаидада. Ризык ягыннан. Анда татарлар бар беләм. Анда татарлар, ну, ризык ягыннан әйтмәс идем теге шул кадәр аптырарлык. Китәрлек. Ие. Менә нәрсә ашадың син анда бездә булмаган ризыкны? Булмаганны ашамадым инде. Көнгерә ите? Без анда, юк, көнгерә түгел. Без анда булдык кунакта үзебезнең татарларда. Татарларда һәрбер йортта матур гына иттереп шушылай ук өйдә сыман токмачлаш ризык әйе ашадык. Шуңа күрә бәлеш, өчпочмак. Шуңа күрә теге ниндидер яңалык безгә булмады. Татарлар баралар Австралиягә берәр башка ризык ашарга дип. Анда татарлар болар инде үзләренең ризыкларын бик яраталардыр дип токмач. Өчпочмак. Өйләрендә сыман булсын әле бу. Әйе, әйе. Ай, яңадан бәлеш. Күпме алай бәлешен. Ярар, курзе так, сарык ите белән курзе менә. Татарчасы шулайрак яңгырый. Сарык ите белән курзе. Бу булып чыга инде, наверное, грузинский берәр. Якын. Якын да, якын да уже. Якын. Д хәрефенә башлана ләкин. Д, Д. Шул яклар. Шул яклар. Нәрсә бар анда тагын безнең? Стан дип бетә. Стан дип бетә? Әйе, Д дип башлана. Дагестан булып. Менә, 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 менә. Дагестан, Дагестан. Нәрсә дип уйлыйсың? Бу, бу безгә бик таныш әйбер бу. Ләкин нәрсә анда? Башкача исеме генә башкача. Тагы бер кабат Курза дигән. Ну, Курза. Ну, бу Димәк, сарык ите бар. Бу пилмәнгә дә ошаган. Менә, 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 менә. Шулаймы? Менә, менә, менә. Менә бик якын. Инде якын гына түгел, ә хәтта өстенә бастым дисәң дә була. Шул ук әнә он. Ага. Су, әй, ну, монда аңлашыла инде. Йомырка, фарш. Всё. То алар инде фаршка ни салар? Үлән күбрәк салалар инде һәрвакыт. Нигә аларның менә шундый теге махсус бер тәм була? Ну, алар аджика, аджиканы бик яхшы итеп салалар. Алар салалар менә бу кинза, укроп, петрушка дигән нәрсәне һәм сарымсак. Менә фаршка шуны салып, шуларны салып дөресрәге пилмән ясасагыз, менә шундый курзе килеп чыга да инде. Так, ну, сарык итен яраталар инде алар. Сарык итен мин дә яратам. Мин дә. Бами горенг дигән нәрсә. Бами горенг. Бу Бами горенг. Бу бу Франция түгелме бу? Юк, астарак бу менә ничектер картаны бездән карасак, астарак. Астарак. Менә монда бездә. Так. Монда син барган Австралия, Австралия. Менә шуннан якын ерак түгел инде ул Австралиядән. Австралиягә якынрак тора әле ул, дип уйлыйм мин аны. Ну, бу Америка яклары, что ли? Йо, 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 бу Америка ягы булар, бу бу ягы безгәрәк. Безгә ярак, име? Ага. Угу. Бу значит Италия? Йо, йо, йо. Юк. Юк, менә бөтенләй Австралиядән ерак түгел дим. Ерак түгел. Безгә менеп җитмисең әле анда. Кая? Италия бөтенләй монда ул. Ну, мондарак да, Европа, Европа. Европа. Ну, әйтә алмыйм. Ә, нәрсәдер дип уйлыйсың, гомумән үзең нәрсәгә ышаның? Бами горенг. Берәр нәрсә вариант әйтеп кара. Берәр вариант. Ну, что-то теге Бельгия. Син нинди ризыкка кушар идең шулай дип? Нәрсәдән әзерләнгән ризыкка бами горенг? Менә бу инде бами горенг. Дустым, бу бами горенг инде менә бу. Менә мин аны әзерләдем инде, әйме? Исеме нәрсә соң? Бу бу бами горенг инде бу. Монда что-то теге ассоциация беләсезме, ниндидер бананлар, ананаслар шикелле менә ниндидер шундыйрак теге африканское что-то монда. Ананас, бананнар. Бабами бурак. Бер әйе, бер әйе тушканчик кыздырылган. Ниндирәк. Нәрсәдер әйе. Африка булгач әле теге ни. Филләр, жирафлар да күз алдына китерә. Фил, фил колаклары. Фил колаклары зур-зур. Әстәгъфирулла. Бу Индонезия ризыгы. Индонезия. Әйтәм бит, якынрак инде. Океанга, океанга якын. Ну, слушай, бу бу Син үзең ашап караган бармы? Юк, кая инде, юк, әлбәттә, кая. Мин әнә пилмән яратам. Шулай ук ит монда. Ашарга язмасын инде безгә дуңгыз ите. Күрсәт, күрсәт. Юк, дуңгыз юк инде, дуңгыз сразу. Дуңгыз без бар ашамыйбыз. Свинина монда. Әйе, суган, суган, имбирь монда, чеснок. Хәтта нидән беләсеңме? Пекинская капуста. Дөгедән дөгедән нәрсә ясаганнар инде. Юк, дуңгыз белән инде юк, сразу. Бу сразу отпадает. Шуңа күрә бу ашасыннар үзләре. Бу әллә нинди ризык. Монда дөге ние дә бар, әйме, токмачы да бар, йомырка да бар, имбирь дә бар, кытай кәбестәсе дә бар, кишер дә бар. Окей. Бу кабаттан мин гел кабатларга яратам, бу ниндидер сыраматык дигән ризык килеп чыккан. Хатын нәрсә бу? Сыраматык. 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 Да, менә монысы әле безгә ничек тә якын. Үзебезнеке булмаса да, суномоно. Ну, бу инде э, Китай. Юк. Китай түгел дә. Суномоно. Суномоно. Э, ну, нәрсәгә ошаган? Нинди көрәшкә? Су. Эти. Әйе, шулар. Тазалар, көрәшәләр. Сумо. Сумо. Кая алар тазалар? Каян Кытайдан түгел бит алар. Кытайда бетмесе менә мондыйлар. Япониядән дә Әйе, Япония, Япония инде, Япония, Япон, әйе. Япон, япон тактасы. Сунамона. Нәрсә бардыр дип уйлыйсың син монда? Безгә менә безнең илдә, менә безнең, Монда безнең авылда монда ит бардыр. теплицаларда үсә торган, теплицасыз да үсә торган ул ризык бездә менә болай. Башта ашыйсың да, ул беренче әзер булгач, о, шуны тәмле, бер көн, ике көн, бер атна, аннан соң үсә дә үсә, үсә дә үсә, кая куярга белмисең. Нәрсә ул? Иң төп ингредиент. Кәбестә, что ли? Йо, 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 кәбестәне хәтле түгел. Мин кәбестә, кәбестә үстерәсеңме иң? Кәбестә. Үстерәсеңме? Үстерәм, но быел юк, юк, үстермәдем. Ну, Былай яратам яшел. Дыня, әй, дыня дип әйтүем, этот Яшел. Помидорның дусты. Помидорның дусты. Кем инде салат ясаганда помидорның дусты кем була? Нәрсә дөресрәге? Яшел озын. Әйт. Яшел озын. Яшелчә. Артур. Кыяр что ли? Әйе. Кыяр. Ну, Япониядә кыяр. Кыяр. Сез анда китәсезме? Кыяр. Гомумән уйламаган идем. Япониядә кыяр ашыйлардыр дип. Ашыйлар икән. Менә кара. Бер кило почти кыяр алганнар. Ну, тоз, соевый соус, уксус. Миңа калса, сахар да юк, юк, юк. Монда имбирләр алганнар да, кунжут алганнар да. Сахар. Гомумән, бу кыярны, кыяр өчен шундый соус ясаган миңа калса. Миңа менә бу Япония, Китайлар, бөтенесе дә ничектер теге щит, щит ничектер. Йод дигән. Ә? Йод, йод, йод ризыклары. Шуңа күрә Безгә үзебезнеке, үзебезнеке менә үзебезнеке инде. Үзебезнең бәрәңге тәкәләре, әйме? Кыяр да безнең икенче төрле. Тәмле итеп үсә. Әйе. Ә без бит ашып караган юк аларның кыярларын. Ну, минем уйлавымча, алардан натуральный түгелдер. Ну, хотя менә Үзбекстанның кыярлары, помидорлары аларның тәмле. Кояш. Безнең кибетләрдә шулар гына инде. Ярар, үзең иң яраткан ризыгың нәрсә менә? Синең иң яраткан ризыгың менә. Минем соңгы елларда бит инде. Иң соңгы еллар гына түгел, минем иң яраткан ризыгым ул да булса мантый. Кибетнекеләр шул. Мин мантыйны бик каты. Мин алай гына түгел. Минем аның хатын пешергән мантыйны бит. Минем хатыным бик каты тәмле итеп пешерә мантыйны. Бер кеше дә алай итеп пешерә белми. Карале, шул як кешеләр шулай пешерә микән? Минеке дә шулай. Шулаймыни? Ну, значит, Менә башка мантыйны ашый алмый бит, ачуланмагыз только, яме. Менә, әйе, тегеләй дә, болай да, каяндыр китертеп тә, нитеп тә. Юк инде менә хатын. Мин ашап туя алмыйм. Шуңа күрә, Луиза, син молодец. Молодец. Э, безне кунакка чакырсагыз, манты пешерсәң. Ну, күршеләр бит инде монда. Мин риза булачакмын, яме. Мантыйга. Ярар, э, җәмәгать, уен тәмам. Безнең ризык пеште. Пеште. Без хәзер моңа дегустация ясыйбыз һәм күрсәтәм, Артур, чынлап та. Дөрес ризык әзерләдеңме син, юкмы? Әгәр дә дөрес булса, якынча хоть якын килсә, әзрәк кенә булса. Әзрәк кенә якын килсә, мин сиңа менә бу табаны тапшырам. Юк икән, Артур, ачуланма инде, яме. Э, хатыныңа бушка түгел, ә кибеттән кереп алып, алып кайтасың була. Сатып алып. Киттек. Я, дуслар, я, Артур. Менә шундый ризык пешердем. Бик матур. Бик тәмледер әле кабып карамадык. Хәзер инде күрсәтергә кирәк нәрсә килеп чыгарга тиеш. Так. Мин махсус алдан карамадым, үземә дә кызык. Әссәләкәем. Әзрәк хоть хоть Юк. Артур әзрәк кенә дә якын килмәгән. Луиза гафу. А, бу, э, беләсең нәрсә бу? Куриные трубочки дигән э, тавык трубка. Монда аңлавымча, так, э, суган, суган, гөмбә һәм дә помидорны аерым кыздырганнар да. Шулай дип аңладым, аерым кыздырганнар да. Э, тавыкның теге түшен алганнар да. эченә салып төргәннәр. Аннан соң пешергәннәр аны шулай иттереп. Пешергәннәр һәм кискәннәр. Ну, ничектер рулет та килеп чыккан була инде, рулет. Рулетик. Ой, мондый берне кайдан? Монда Артурны түгел, минем башыма да килми монда ризык. Безнеке яхшырак. Безнеке. Безнеке үзебезчә. Ачуланма инде, Артур. Таба эләкмәде, конечно. Но шулай да. Әйдә кабып карыйк әле. Бәлкем ризык тәмле. Бисмиллах. Артур тәмлеккә тәмле булган бит бу. Бик тәмле булган бу. Искиткеч. Кара. Мин уйламыйча алай маташып торырга да кирәк түгел әле. Трубочкага тереп. Менә шундый тәмле ризык пешерәсез килсә, Артурны кунакка чакырыгыз, яме? Бу аш казанында бик каты әйбәт. Осваивается да шуңа күрә. Мин хәтта туктый алмыйм, беләсеңме? Чынлап бик тәмле булган. Тәмлелек буенча Артур бишле. Бер сүз дә юк. Анысын ашап бетерәбез. Монда син борыч салуын, тоз салу бик урынлы булган, әйме? Урыны менә җиренә җиткән. Инде бу табаны отмаса да Артур вәгъдә бирде, өйгә кайтышлый. Ну, миңа бик ошады ул таба, конечно. Кибеткә кереп чыгарга һәм хатынына сатып алып бүләк итәргә. Гаиләсен алып кайтырга. Димәк, тапшыруыбызның генераль партнеры Кукмара металл савыт-саба заводы. Кукмара сәүдә маркасы белүегезчә үзебездә, Рәсәйдә, Татарстанда, Кукмарада җитештерелә. Уңайлык өчен әлеге заманча шәп савыт-сабаны сез интернет кибет аша да алырга мөмкинсез һәм алырга мөмкин инде үзләренең фирменный кибетләрендә. Кукмарада бар. Бар Казанда 4 адресы буенча Павлюхин урамы 114, Рихард Зорга урамы 11Б, Анда Горький парк сәүдә үзәгенең беренче катында, шулай ук Мусин урамы 23 Б һәм дә инде Ленинградский урамы 27 адресы буенча урнашкан Бәхетле кибетенең беренче катында. Менә шул табалар, казаннар төрле диаметрдагы, төрле максат өчен, анда бәлеш өчен, элеккеге хәтерлисеңме? Мин хәтта безнең өйдәге бер табаны алып карадым, астына карап, Кукмара дип язылган. Да ты что? Безне бала чактан ук бәлешләрне, бөтен почмакларны шунда, әни, шундый табада пешереп сыйлаган икән. Шуны шул табалардан пешкән ризыкларны ашап үскәнбез икән. Менә шулай җәмәгать, бик зур рәхмәт. Яңа ел тиздән, менә тиздән яңа ел җитә. Бер дә башыгызны ватмагыз. Нәрсә бүләк итәргә дип, менә хатынга анда, яисә каядыр сине кунакка чакырдылар микән? Артур кунакка чакырса бигрәк тә менә. Керегез дә, алыгыз. Алыгыз әйе. Артур үз йорты белән тора ул. Казан учак дисеңме, Казан дисеңме? Менә хатыны өчен анда набор, җыелмалар. Бик тә кирәкле. Мин беркайчан, мин беркайчан мин туган көнгә барганда да, кайдыр барганда кунакларны аптырамыйм. Менә, шалт алып барам. Бөтенесенә. Бик дөрес. Үземә дә, үземә дә шуны алам. Башкаларга да шуны киңәш итәм һәм алып барам дип әйтергә кирәк. Вәт, э, яңа елга миңа калса, менә дигән бүләк. Тиздән яңа ел. Ярар, Артур, сиңа зур рәхмәт. Рәхмәт, рәхмәт, рәхмәт үзеңгә. Мин беләм. Син эш кешесе. Рәхмәт үзеңгә, менә шулай иттереп, э, чакырган өчен. Һәрвакыт менә шушы программаны рәхәтләнеп карыйм. Э, бик ошый үземә. Яңа рецептлар язып ал бездән. Менә, хәзер өйрәнеп калдык. Трубочкасы белән мәшәкатьләнеп торма. Менә моны, менә моны пешерә аласың бит инде син. Моны, моны була инде хәзер. Артур, э, иҗади уңышлар сиңа. Рәхмәт. Яңа җырлар, яңа дуэтлар. Рәхмәт. Сөйләшкәнче миңа әле бер җыр тагын. Рәхмәт. Э, Обязательно. Язып бирәсең булды, асын сөйләшеп бетерәбез нечкәлекләрен. Дуслар, без сезнең белән саубуллашабыз. Инде якынлашып килүче яңа еллар белән тәбриклибез әле сезне. Тәмле яшик, тәмле ашыйк һәм инде тәмле көрәшне һәр атна саен ТМТВ телеканалында күзәтеп барыйк. Сау булыгыз! Ашларыгыз тәмле булсын!